Исәнмесез, эфирда Питрәш районы яңалыклары, студияда Олеся Шарафиева эшләй. Безнең бүгенге программабызда. Хочется там работать вообще. Там интересно будет работать. И население будет доволен. Кибеш авылындагы яңа медицина пункты төзиләр. Никак вашего мяса наесться не могу. Настоящее мясо. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә халык күбрәк нәрсә белән кызыксына? Потому что жильцы неправильно пользуются системой канализации. Мишанин урамындагы бер фатирны су баскан. Ушакта пешкән кайнар кыймаклар һәм плов. Сыңлап булса да Питрәшләр Нәүрүз бәйрәмен үткәрде. Питрәш районында гадәттән тыш хәлләр комиссиясенең чираттан тыш утырылышы узды. Бирдә кыш гриппы һәм дуңгызларда Африка чумасы булдырмау турында сүз барды. Министрлар кабинетының бош ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габдулхак Мутауллин да җитди сөйләшүдә катнашты. Ул кыш гриппы, Африка чумасы, эре токымлы маллар арасында инфекцион авырулар таралмау буенча башкарылган эшләр турында сөйләде. Аеруча да куркыныч булган инфекцион авырулар кабынып китмәсен өчен төрле профилактик чаралар белән питрәшләрне тагыштырды. Утырылыш барышында янгын куркытычлыгы хакында да сөйләштеләр. Янгын коткару гарнизоны җитәкчесе Рамиз Габдрахманов сүзләренчә 17 апрельдән 10 майга кадәр районда махсус янгынга каршы режим кертелә. Органы государственного пожарного надзора в апреле месяце будут проведены мероприятия по надзору на территории сельских поселений, СНТ, детских оздоровительных лагерей, которые граничат с лесным массивом. У нас всего 3 сельских поселения, 5 населенных пунктов. Прошу руководителей данных сельских поселений принять меры по опашке, по очистке территории. Кибеш авылында яңа модульле бина төзделәр. Анда фельдшерлык акушерлык пункты урнашачак. Әлеге җирле халык беренчел медицина ярдәмен иске медпунктта алалар. Исәнмесез? Бер көн эчендә фельдшер янына якынча 8-10 кеше килә. Авылда күбрәк олы буын вәкилләре яши. Алар буыннар сызлаудан, йөрәк авыртуыннан, кан басымы артуыннан зарлана. Бик кирәк, авылга бик кирәк мондай нәрсә. Менә Лидия безне коткарып кала. Деревня есть деревня, суставы болят, давление, сердце. Ну, всякие. Мы тут все, и дети принимаем, и старшее поколение, все. Чираттагы пациентта үзен озак көттөрмәде. Аның аркасы авырта, кан басымы еш күтәрелә икән. Лидия Викторовнага обращаться итәбез. Ул безгә бик булыша. Көн димей, ул төн димей, һәр вакыт булышырга әзер инде. Яңа ФАП барлык кешегә дә җайлы урында урнашкан ди хатын-кызлар. Иске медпункт ерактарак, яңасы авыл уртасында ук булачак. Яңа бинаны аеруча да фельдшер көтә. При открытии было в Ковалях, там открыли новый ФАП, да? Там оборудование вообще другое. Все там есть. Там хочется там работать вообще. Там интересно будет работать. И население будет доволен. Там и КГ, и все есть там. Төзелеш эшләренең яртысы беткән инде. Хәзер ремонт бина эшендә бара. Территорияны да матурлаячаклар. Соңыннан яңа җиһазлар кайтарачаклар. Фельдшерлык пункты республика программасы буенча төзелә. Бинаны район башлыгы Илһам Кашапов та карап кайтты. Аның сүзләренчә, медицина пункты август ахырына кадәр ачылырга тиеш. Ел башында муниципаль хезмәткәрләр тарафыннан бер ришвәт алу очрагы теркәлгән. Бу хакта ришвәтчелеккә каршы тору буенча эшне координацияләү комиссиясенең киңәйтелгән утырышында хәбәр иттеләр. Ришвәтчелеккә каршы тору буенча эшне координацияләү комиссиясенең утырышы вакытында 9 сорау каралды. Күтәрелгән темалар төрле иде. Ришвәт белән бәйле җинаятьләрдән алып социаль сораштыруларга кадәр ачыкладылар. Катнашучыларга башкарма комитетның инвестиция эшләре, кече һәм урта бизнес эшмәкәрләре белән эшләү, муниципаль хезмәткәрләрнең декларациягә бирелгән керемнәре хакында сөйләделәр. Тикшерү комитеты идарәсе бүлеге эше дә каралды. Один муниципальный служащий выписал 3 недостоверные выписки из по хозяйственной книги, что категорически запрещено. Естественно, сейчас ими занимаются правоохранительные органы, и мы сегодня рассмотрели и предупредили, что такого вообще не должно быть в поселениях. Кашчак авылы амбулаториясында балалар табибыз юк дип зарлана ата-аналар. Проблема узган елның ноябрь аеннан ук башланган. Авыл табибы программасы буенча эшләүче педиатр 5 ел вакыт узуга эштән киткән.
Алексей Афанасьев 4 бала әтисе. Балалары 1 яштан алып 11 яшка кадәр. Кашчак амбулаториясендә педиатр булмау сәбәпле аларга үзләренә дәваланырга яки түләүле табибка мөрәҗәгать итәргә туры килә. Я столкнулся с тем, что в последний год, может быть, чуть больше, как ушел предыдущий педиатр, проблема практически невозможно получить медицинскую помощь с детьми. Приходится обращаться, где получится, в частной клинике или по знакомству, или как. Вызвать к себе на дом, допустим, педиатра, это вообще невозможно. Получить какие-то справки, это тоже дико какая-то головная боль. Людмила Пучкинаның 2 яшьлек баласы пневмония белән авырып китә. Температурасы югары булганга ашыгыч ярдәм чакыралар, ләкин аны ярты көн көтәргә туры килә. Ана сүзләренчә, амбулаториядә педиатр эшләсә, баланың хәлен шул кадәр дәрәҗәгә Если җиткермәгән бы у нас булырлар был иде. педиатр, я бы вызвала на дом, либо уж сама доехала, если недалеко, да, на коляске на какой-то. И, соответственно, очень быстро бы оказали помощь и поставили диагноз, а в дальнейшем и в больницу мы быстрее бы попали. Амбулаториядә һәр сишәмбе һәм җомга районның башка хастаханәләреннән педиатрлар килә. Ләкин ата-ана сүзләренчә килгән табибка да эләгүе авыр, чират берничә сәгатькә сузыла. Там по пятницам. К нему попасть просто нереально, потому что она к 9 подъезжает, а некоторым людям надо где на работу уехать побыстрее, чтобы съездить, там справку взять, ребенка отвезти в садик, да и уехать. А здесь к 9 это вообще ужасно неудобно. Районның үзәк хастаханәсе әлеге проблеманы яхшы белә. Аны хәл итү өчен социаль челтәрләрдә белдерүләр элә, яшь табибларны чакыра, ләкин эшләргә теләк белдерүчеләр юк. Врач не просто так ушла. Началось еще с того, что перед увольнением доктора уволилась ее участковая медсестра. Тоже из-за нехватки денег, зарплата маленькая была, и медсестра не устроила то, что она по факту как участковая, так и прививочная была. Естественно, нагрузка большая, работы много, участок вообще вести очень тяжело. И когда медсестра уходит, врач остается один на один со своими проблемами и с проблемами больных, естественно. Врач как могла, так и несла до последнего, то есть вот пока как 5 лет у нее прошло, вот она и благополучно ушла. Бүген районда 6 педиатр вакансиясы ачык. Царево торак комплексында, Күйектә, Питрәш үзәк хастаханәсендә дә табиблар җитми. Гүзәл Агафонова сүзләренчә, педиатрларның хезмәт хакы өстәмә түләүләр белән 35-40 мең. Шулай ук районда авыл табибы программасы эшли. Аның буенча белгечләргә 1,5 миллион акча күчерелә. Акча алган яшь табиб авылда 5 ел эшләргә тиеш, ләкин шул вакыт үтүгә алар шәһәргә китү ягын карый. Ну, хотелось бы, чтобы доктор пришел и жил здесь, именно в Кащаковском врачебной амбулатории. Ведь в основном, как зачастую эти доктора, которые приходят, они 5 лет отрабатывают и уходят. А чтобы их удержать, это нужно какие-то со стороны государства, со стороны администрации района какая-то помощь, понимаете? Мы со стороны Минздрава, и мы, администрация Гаус-Пестричинская ЦРВ, мы можем в трехстороннем контракте только как 1,5 миллиона дать, все. Больше мы ничего не можем. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре халыкны экологик чиста продуктлары, эшсез бәяләре белән җәлеп итүен дәвам итә. Питрәшләр күпләп район фермерлары җитештергән ит, яшелчә, җиләк-җимешләр сатып ала. Авыл хуҗалыгы ярминкәсе иртәдән эшли башлады. Сатып алучылар, фермерлар һәм район оешмалары җитештергән продукциянең бәяләре белән кызыксынды. Яшелчә, балык, сөт, бал, җаның теләгән бөтен әйбердә бар монда. Күбесенә яңа суелган ит кирәк иде. Сейчас вот по овощам прошлась, ну, хочу мясо. Никак вашего мяса наесться не могу. Говядина очень вообще настоящее мясо. Гади кибет белән чагыштырганда ярминкәләрдәге мөхит үзгә. Бирдә азык-төлекне карап кына калмыйсың, авызда итеп аласың, сатучылар белән дә аралашасың. Һәр атнада үткәрелә. Бу халык өчен бик уңайлы, үзенә кирәкле әйберләрне һәрбер товар төрен күреп, тотып карап ала. Кибетләрдә теге кассада гына бәясен дә белми, бөтенесе кулай халык өчен. Питрәшлеләр яшелчә, җиләк-җимеш чикләвекләрне дә җүн бәягә бирергә алырга килә. Очень низкие цена, 70 рублей. Такой яблоко другое место дают, допустим, 100-120. Вот лук хороший, да, отборный лук, везде 150-200 рублей. Мы продаем по 100, по 120. Очень выгодная цена, хороший товар. Гранат азербайджанский хороший, бордовый, сладкий. Очень дешевле продаем, по 150 рублей, везде 200 рублей. Питрәш идарә оешмасына бер хатын кыз Мишанина урамындагы өйен су басуы хакында шылтыратып әйткән. Ул күп фатирлы йортның берсендә тора.
Я 10 лет здесь живу, и 10 лет у меня все это вот происходит. Канализация сулары бәдрәх белән ишек төбен генә басып калмаган, бөтен фатир буенча таралган. Аның сүзләренчә, күкшеләрдә дә шундый ук хәл. Вот 12 квартира, она говорит, у меня сейчас не течет. Меня, говорит, не затапливает. А нас 3 квартиры. Затапливает? Да. Без күкше фатирда да булдык. Аның хуҗасы монда куркыныч хәл күзәтелми диде. Да нет, вот дальше немного я пошла заглянула, думаю, вода. А сейчас немного прибавилось, и что? Күпмедер вакыттан соң идарә оешмасы вәкилләре дә бирергә килде. Йорт алдындагы кыю тыгылган булган. Аварийная бригада приехала, откачала, прочистила центральную канализацию. После этого наши специалисты повторно выехали на данный дом, прочистили внутреннюю канализацию, и вопрос как бы решился. Җитәкче сүзләренчә 5 номерлы әлеге йортның шул ук подъездын елына берничә тапкыр су баса. Почему все-таки забивается эта канализация? Потому что жильцы неправильно пользуются системой канализации. То есть она не предназначена для сброса побочных отходов, скажем так. Яз билгесе булган Нәүрүз Питрәч халкын бәйрәмгә җыйды. Безнең республикада ул халыклар дуслыгы бердәмлеге символы да булып тора әле. Нәүрүз дуслык һәм бердәмлек билгесе булган бүгенге яз бәйрәме. Биредә бу көнне төрле халыкларның җырлары яңгырады. Район оешмалары бәйрәм рухын тагы да матурлап җибәрде. Мәдәният йорты хезмәткәрләре халыкка театрлаштырылган тамаша тәкъдим итте. Катнашучылар милли ризыклардан авыз итте. В честь праздника решили плов попробовать. Очень вкусный. Спасибо вам большое. Солнышка не хватает чуть-чуть. Это, мне кажется, не обязательно. Мы сами, как солнышко. Таджикский плов. Отличается, что это профессионально надо готовить. Желтый морковь обязательно должен быть. Видите? И масло растительное специально, хлопковое масло, приправа. Все душу вложишь туда, она вот так рассыпчатый получится, видите? Әмнәшәле халкы бәйрәмгә килгән бар кешене дә яңа табадан төшкән кайнар кыймаклар белән сыйлады. Алар үзенчәлекле ысул белән әзерләнә икән. Хатын-кызлар сүзләренчә, мондай кыймакларны шәледә генә пешерәләр. Бу бары тик бездә генә, безнең шәледә генә, шәлед рецепты белән генә пешерелә торган кыймак. Аны пешерә торган әйбердәген күрәсез ничек матур. Бәйрәмгә килгән иң нәни катнашучылар да игътибарсыз калмады. Оештыручылар алар өчен төрле уеннар әзерләгән. Ну, все тоже так же, там конкурсы всякие тоже проводятся, тоже угощают себя пловом, да, вот мы, да, участвовали в конкурсе, выиграли вот такую игрушку, внучка очень рада. Безнең бүгенге тапшырыбыз ахырына якынлашты. Алда сезне хәбәрләрнең рус телендәге чыгарылышы көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.